Лашын корчыга бүркет. Ул аларның барысы белән дә уртак тел таба. Бик тиз кулга ияләштерә. Сүзебез Мамадыш районы Орташ авылы егете Наил Кашапов турында. Йырткыч кошларны ул кулга ничек ияләштерә? Бу хакта алдагы язмада. Канатлы дусты белән күрешер алыннан Наил һәр вакыт әлеге жилетын һәм бер кулына перчаткасын кия. Шулай эшләгәндә ул мине тизрәк таный, үз итә, ди кошның хуҗасы. Хәер, хуҗасы дип әйтү дөрес түгелдер. Наил бу лашын өчен әтисе кебек. Кызыл китапка кертелгән канатлы дустын аңа 1 яшь вакытта 6 елга дип арендага алган. Инде 3 ел узып та киткән. Әйбер карчыгалар белән заниматься. Бу кошны специально менә питомниктан барып сатып алдым. Бу кызыл китапта кош. Только сатсаң инде лашын булган. Менә хәзер әкренләп өйрәтеп киләм инде. 2-3 ел бар бугай инде. Киры Байкал исемле кошлары булган, лашын әлегә исемсез. Кызыл китаптагы кош буларак документлары аягында махсус тамгасы бар. Наил аны алган питомникка канатлы дустының хәле турында даими хисап биреп тора. Моның әйбердән хәтердәген яхшырак. Атнага 1-2 генә заминация итсәң дә исендә калдыра инде. Карчыга белән авыррак ул 2 көн янына кермәсәң уже әйбер. Бу лашын үзе оша торган кошның ата. Җирдәге әйбергә һөҗүм итми инде. Йырткыч кошларны өйрәтү Наил өчен хобби гына түгел, яшәү рәвеше дә. Иң авыр һөнәрләрнең берсе бу. Сәгатьләргә сузылган күнегүләр дөрес ашату. Хайваннар дөньясын ярату әтисе Хәлим абыйдан күчкән. Ул гомере буена табигать сакчысы булган. Наил шушы өлкәдәге башка коллегалары белән тыгыз элемтәдә тора. Әле күптән түгел генә Липецк өлкәсенең Шәүкәт авы тыюлыгында Россиянең лашынны өйрәтүчеләр җыелышында катнашып кайткан. Лашыннар ярдәмендә аулау ярышларында якташыбыз мактаулы 2нче урынны яулаган. Фанис Мөхәммәтов, Илнур Юнысов, Фаил Шәйхетдинов, Рәмзилә Баһаутдинова, Татарстан яңалыклары, Мамадыш районы.